sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, eydeli sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, Eydeli sır bulsun. Кісі телефоны. Нолик, шық ойнарға. Ярамый. Аңа жаза берділер. Нәрсе үшін берділер? Әнисейнің ерден бұқшасын сұраусыз олған еді. Ұзақ отырасымы сен анда? Әнисей білін әкебіз командировкадан қайтқаншы. Қайдан? Командировкадан. Олар әтейіңнің телефоны ішінде. Ертеңге қадар түзетіп білгірті алмадылар. Әтейің телефон білен бірге оларыны да алып кеткен. Білесің ме? Кісі телефоны не үшін кәрәзлі деп те атыйлар. Ол бұтан телефонлар білен мақсус радиостанциялар аша тұташа. Бағаналарда, үй төбелерінде андай станциялар бик көп. Аларның һәр қайсы үз территориясына хезмәт күрсәтә. Бу территорияләрне күзәнәк яки кәрәз дип йөртәләр. Телефон әлеге станциялар булган һәр җирдә дә эшли. Ул радио аша якын тирәдә булган радиостанция белән тоташа да рәхимит, сөйләш күпме кирәк. Хәтта бер кәрәздән икенчесенә күчеп тә йөри аласың. Бу чакта телефоның сиңа сиздерми генә бүтән станция йогынтысына керәчәк. Ә сөйләшүең йөгереп барсаң да яки транспортка утырсаң да өзелмәячәк. Димдимыш, сәлам. Менә, әти кайтып та җитте. Сәлам, әти. Ничек хәлләр? Беләсеңме, Димдимыш, мин телефонны югалттым ахырысы. Ничек югалттың? Кайда? Белмим шул. Нәрсә? Миңа монда хәзер гомер буе утырасыңмыни? Һаман үзең турында. Безнең әти-әниләр югалды әле монда. Безне күптән инде дер селкетми кайтып җиттек ахырсы. Кайдасың без? Хәзер балалар янына ничек кайтабыз инде? Кая минем әнисей? Шыңшыма, берәр нәрсә уйларбыз. Карагыз әле. Аларга шылтыратсак. Олар сиңа җавап бирмәячәк. Бәлки бирерләр. Шылтырат, Димдимыч. Бәлки, Уйламада, безгә кешеләр белән сөйләшергә ярамый. без сөйләшмибез дә. Бары тик тыңлыйбыз гына. Контактларны ялгарга кирәк. Җавап бирмиләр. Ой, трипканы алдылар. Кая әле үзем? Әтипус, әнисей, бу мин, Симка. Симка? Әйе, әнисей, сез кайда? Без телефонда. Юкса, әйтмәсәң белмиләр иде. Монда бензин исе килә. Әтиңә әйт, анда бик каты бензин исе бар диген. Әти! Әти! Бүген син бензин исе килә торган урында булдыңмы? Бензин? Заправкага кергән идем. Шунда телефоныңны калдыргансың да. Чынлапмы? Әйе. Минем не? Сиземләү сәләте. Сиземләү сәләте. Сиземләү. Ярар, барып карап кайтыйм. Тыдыш. Хәзер безнең фикси рингтон. Телефоны, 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 ал тизек, телефоны, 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 ал тизек, телефоны. Гаҗәп, кара, мин аны таптым. Димдимыш, син күрәзәш икәнсең. Мин аны чынлап та заправкада төшереп калдырганмын. Балалар! Әтипус! Кадерлеләрем минем.
әле. Ә син алай-болай белмисеңме? Узган елны сәгатьне кайда югалттым икән? Юк. Ашыкма, уйла. Синдә бит сиземләү сәләте. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер